Исәнмесез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүгенге программада гадәттәгечә атна дәвамында барган иң кызыклы вакыйгаларны барларбыз. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Ул мөгъҗиза эшләгән, ул үзенең илен коткарган. Биографиясын өйрәнүчеләр аның турында шулай ди. Легендар татар разведчигы Исхак Әхмәров турында сүзебез. Күп еллар аның исемен телгә дә алырга ярамаган, ул яшерен грифы астында булган. Танылган милләттәшебез Бөек Ватан сугышы чорында АКШта яшерен резидентура җитәкли. Ул үз агентлары шул исәптән хатыны белән СССР өчен иң мөһим материаллар туплый. Быел аның тууына 120 ел. Шәхесләр сәхифәсендә татар разведчигы Исхак Әхмәров. 1941 елның 7 декабря Америка Кушма Штатларының 32-нче президенты Франклин Рузвельт бу көнне хурлык датасы дип атаячак. Япония авиациясе 2 сәгать эчендә Американың хәрби базасын тулысынча юк итә. Бу кар, ягъни White операциясе нәтиҗәсе. Аның идея авторларының берсе милләттәшебез разведчик Исхак Әхмәров. Бу ни өчен кирәк була бу операция? Бу операция кирәк була Япония безгә каршы сугыш башламасын. Ирак көнчыгыштан икенче фронт ачылмасын өчен. Менә шуның өчен шушы операцияны ул уйлап таба, аны тормышка ашырдылар. И шуның аркасында теге Сибирдәге, Ирак көнчыгыштагы Сибир дивизияларын җибәрә, безнең командование җибәрә инде Мәскәүгә. Шулай итеп, алар Мәскәүне саклап калалар. Исхак Әхмәров Чиләбе өлкәсенең Троицки шәһәрендә татар гаиләсендә туа. 6 айлык вакытында әтисе үлә. Әнисе аны бабайсы Хакимҗан янына, хәзерге Биектау районы Кече Битаман авылына алып кайта. Аның Искарняк теге тире диләп күн эшләүче булган бабасы һәм үз һөнәренә Исхакны да өйрәтә. Исхак Америкада чакта шундый бер ателье ачып, күн туннар тегү буенча, күн әйберләр, курткалар тегү буенча. Бу бала бабасыннан өйрәнгән бала чакта өйрәнеп калган һөнәре шул вакытта аңа файдага кирәк булып чыга. Бабайсы үлгәннән соң бик күп авырлык кичерә. 12 яшеннән кайда гына эшләми, гаиләнең төп ашатучысы була. Казанга күченәләр, монда белем ала, 19 яшендә партиягә керә. Казан халык депутатлары шурасына депутат итеп сайлана. Казанның Жуковский урамы 4нче йортында танылган милләттәшебезгә илмә такта куелган. Исхак Әхмәров биредә 1920 елдан алып 1921 елга кадәр эшли. Ул вакытта биредә ТССР Мәгариф халык комиссариаты була. Хәзер исә бу Казан музыка көллияте. Исхак Әхмәров 6 телне камил белә, теләсә кемне сөйләштерү сәләтенә ия. Бухарада, аннан Төркиядә дипломат булып эшли. Легаль булмаган рәвештә Кытайда разведкада була. Ә инде 1 елдан аның Америкадагы тормышы башлана. Иң авыр заманнар Бөек Ватан сугышы чорында һәм аңа әзерлек вакытында 1935тән алып 1945 елга кадәр Америка Кушма Штатларында яшерен резидентурада эшли. Юнг, Альберт, Билл Гренке, Майкл Грин, Майкл Адамель, мэр. Бу Исхак Әхмәровның кайбер исемнәре генә. Сугыш елларында бик мөһим документлар төшерелгән 2000 ярым фототасма, 75 000 бит материалны Советлар Союзына җибәрә ул. Хәтта атом бомбасы схемасында кулына төшерә. Аның эшләнгән эшенең бер эшен генә күрсәтәләр. Чөнки аның бик күп укучылары, дип әйтәм, аның эшен башкаручылар әле эшлиләр. Шакыра кайбер әйберләрне күрсәтергә дә, сөйләргә дә ярамый. Шакыра әйттеләр, берничә елдан әкрен-әкрен генә материаллар күбәя башланачак инде. Аның эшләгән эшләре бик күп. Аның бу конкретно бу операция снег, ул инде ул эксклюзивная операция, ул үзегенә түгел, әлбәттә, целая группа разведчиклар эшләгән Мәскәү бергә, но аны бит барып президентның Американың президентына җиткерергә, ул берсе барып җиткән Исхак абзый аркылы гына инде. Чөнки настолько тирәнтен якын килгән тегеләргә, шуңа күрә инде менә бу зур шакыра Бөек Ватан сугышының даже без горурланып әйтәбез, менә җиңүебездә аның роле огромный, бик зур. Күп кенә разведчикларның гомере аяныч тәмамланган. Шунысы кызык, Исхак Әхмәровның шпионлык эшен белми калалар. Бу инде аның хәйләкәрлеген дә, бик башлы булуын да күрсәтә. Ул хәтта сугыш беткәч СССРга кайта. 1946 елдан алып 1955 елга кадәр легаль булмаган разведка бүлеге башлыгы урынбасары. Сугыштан соңгы сәфәрләре турындагы документларыннан яшерен грифы әлегә алынмаган. Исемен үлгәннән соң 25 елдан гына ачалар. Илне саклап калуда, шушы менә безнең татар халкының данлыклы улының өлеше бик зур була. Шуңа күрә ул кертелгән менә тышкы разведка хезмәтенең
Мемориал тактасына кертелгән аның исеме. Анда бөтен кешене кертмиләр. Анда исеме шунда тора. И ничек дип әйтим икән? Аның әлбәттә инде бүләкләре бар, хөкүмәт бүләкләре бар. Ләкин аның турында күбрәк сөйлиләр бүләкләргә караганда да аның менә шушы зур эшләре. Кар, ягъни White операциясын беркем дә белми калган булыр иде. Чөнки эшләгез һәм онытыгыз диелгән. Бу хакта документларда юк, бары 5 кеше генә хәбәрдар була. Сталин, Берия, разведка башлыгы Федин, Исхак Әхмәров үзе һәм ул вакытта АКШтагы разведка җитәкчесе Виталий Павлов. Соңгысының китабы Кар операциясын халыкка таныта. Хәзер исә танылган милләттәшебез турында татар телендә дә китап басылып чыкты. Бу нәрсәсе белән кадерле. Беренчедән бу әлеге шәхес турында татар телендә беренче китап. Ул танылган легендар разведчик булган һәм Бөек Ватан сугышында безнең илебезнең фашизмны җиңеп чыгуында бик зур әһәмиятле роль уйнаган. Аның нинди роль икәне һәм нинди дәрәҗәдә, аның нинди геополитик масштабтагы югарылыгын шушы китапны укыгач әлбәттә укучылар бик яхшы аңларлар. Монда бик күп тарихи фактлар белән байтылган, саннар белән байтылган. Монда автор әлбәттә архивларда утырган күренә инде. Bir iki xatını bulgan икәнлеге билгеле түгел иде. Ике хатыны булган. Беренче хатыннан улы Роберт, ул 43 елда әтисе юлыннан китеп, шулай ук разведкада, Германиядә, Гдирда разведкада була, Фиргида разведкада була, ялгыш әйтәм. Һәм аның турында материаллар чыкты. Менә шуннан соң яңа мәгълүматлар тупланып, бу романысында озак эшләргә туры килде. Ул ниһаять менә былтыр басылып чыкты. Сәйдәш мәдәният үзәгендә күптән түгел китапны тәкъдим итү чарасы узды һәм Исхак Әхмәровка багышланган күргәзмә дә ачылды. 100дән артык экспонатның күбесе халыкка беренче тапкыр күрсәтелә. Аның кызы Екатерина Исхаковна Ахмерова бүләк итеп бирде аның киемнәр комплексын. Ул киемнәр комплексына керә. Менә шушы кышкы пальто, фетр шляпасы, һәм тагын аның 2 костюмы әле бар. Бик матур аның туфлиләре, ул Оксфорд дип атала ул туфлиләр. Аннан соң инде папа кысымна Совет шәһәренә караган. Әмма бу алдан әйткән әйберләр, алар барсы да аның Америка Кушма Штатларында эшләгән вакыттагы кигән әйберләре. Ул бөтенләй как төрек гражданин буларак барган разведкага. Шуңа күрә монда беренче 4 китап бүләк иттем. Моны минем личный архивканың кызы Екатерина Исхаковна биргән, менә өйдә сакламын. Музейда халык күргән тиеш. Беренче төрек энциклопедиясе. Ул настолько тирәнтен өйрәнгән энциклопедия аркылы төрек сүзләрен бөтен мәгънәләре белән. Зурсы шул 24нче елгы китап. Берсе 26нчы елгы китап төрекнең грамматикасы. Анда ул китапта бар Исхак Абдулловның үз куллары белән төзәткән урыннары теге русчага әйләндереп хәтерләр өчен. Өченчесе төрек әкиятләре. Һәр ирнең уңышы артында хатын кыз тора диләр. Исхак Әхмәровның хатыны Хелен Лоури турында да әйтеп үтмичә булмый. Америка Коммунистлар партиясе секретаренең туганы була ул. Ире белән берлектә СССРга хезмәт итә. Не было бы ее, он многое бы не успел сделать. Вот низкий поклон и ей тоже. Умничка, скромненькая, очень скромная. Все-таки приехать в страну, не зная языка, это все так нелегко в те времена. И люди жесткие были, и к ней требования были очень жесткие. Исхак Әхмәров 1976 елның 18 июлендә Мәскәүдә вафат була. Химки зиратына җирләнгән. Узган ел аның каберенә һәйкәл куйдылар. Ул анда да хатыны белән бергә. Чиләбедә исә танылган разведчикның һәйкәле тора. Ул 5 ел элек куелган. Казанның Совет районында бер урам Исхак Әхмәров исеме белән аталган. Шундагы бер мәктәптә музей да ачарга ниятлиләр. Бөек Ватан сугышының юнәлешен борып җибәргән милләттәшебез әле безгә елдан-ел ачылыр гына. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Республикасындагы сәяхәтебез Бакчасарай районында дәвам итте. Инде узган тапшыруларыбызда җиткергәнчә, без Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Милли шура рәисе Васы Шәйхрасиевның эшлекле сәфәрендә катнаштык. Бүген Бакчасарай районының Почтовый бистәсендәге сәяхәт хакында һәм Ялта шәһәрендә Советлар Союзы герое, милләттәшебез Гали Мәҗитов истәлекләрен барларбыз. Зур вакыйгаларны үз эченә алган җирлекләрдән Ләйсәнә Садретдинова.
Хәзер без Кырым Республикасының Бакчасарай районында. Менә әлеге бинаны Татарстан Республикасы төзеде. Киләчәктә ул мәдәният үзәге булачак. Һәм билгеле инде безнең милләттәшләребез монда төрле чаралар уздыра алачаклар. Наш район сотрудничает с Республикой Татарстан с марта 2014 года. Нам очень приятно такое сотрудничество, оно очень плодотворно для нас в первую очередь, надеемся, и для наших коллег тоже. Мы получили огромную помощь от Республики Татарстан. Эта помощь выражалась как в материальном виде, это пробуренные Республикой Татарстан скважины для питьевой воды, это отремонтированные водоводы, отремонтированные школы. И очень много оказала Республика Татарстан нам помощи методической, помогла нам более мягко перейти в Российскую Федерацию, потому что законы были для нас новыми, они несколько отличались от тех, по которым мы работали ранее. Очень много внимания уделяет Республика Татарстан нашим детям. Наши дети имеют возможность принимать участие в школьных олимпиадах, выезжают в Татарстан за счет принимающей стороны. Очень много внимания уделяется развитию творческих коллективов наших. Наших детей приглашают в республику, к нам приезжает фестиваль. Наших муниципальных и государственных служащих проходит обучение в университетах республики. Мы видим и другую помощь от Татарстана. Вот как раз напротив нас стоит здание ветклиники, которую тоже подарила нам Республика Татарстан. Поэтому, в принципе, это сотрудничество для нас очень важно, и мы надеемся, что оно будет продолжаться и будет длительным и плодотворным. У нас в почтовом Дому культуры нет уже 10 лет. Наши художественные коллективы продолжают существовать, они ютятся, можно сказать, в нашей общеобразовательной школе и с нетерпением ждут, когда для них распахнет двери вот этот гостеприимный дом. Дом культуры на самом деле очень хороший. В нем предусмотрено практически все, что необходимо не только творческим коллективам, но и благодарным зрителям. И поэтому мы все с огромной благодарностью обращаемся к руководству республики за то, что они подарили нам такую возможность. Брусчатка вот должна упираться, но тогда... Тиздән яңа бинаның ачылышы булачак. Әлегә Васил Шайхразиев аның төзелеш барышын тикшереп чыкты. Мәдәният йорты төрле чаралар үткәрү урыны милләттәшләребезне җәлеп итү үзәгенә әйләнәчәк. Хәзер юлыбыз Ялта шәһәренә. Искиткеч матурлык монда чынлап та юкка гына безнең милләттәшләребез, гомумән халык монда ял итәргә агылмый инде. Ялта шәһәре әле ул безнең татар халкының шәхесе, Бөек Ватан сугышы ветераны, Советлар Союзы герое Гали Мәҗитов белән дә билгеле. Бүген без аның каберенә чәчәкләр салдык. Мәҗитов Гали Әхмәтулла 1912 елның 14 августында Башкортстанның Ярмәкәй районы Яңа Шахи авылында туган. Милләте татар. Уфа педагогия институтында укый. 1933 елдан Кызыл армияда. Оренбург хәрби учучылар авиация училищесын тәмамлый. 1939 елда Совет гаскәрләренең Көнбатыш Украинаны азат итү походында. 1939-40 елларда Совет-Фин сугышында катнаша. Бөек Ватан сугышында 1941 елның 22 июненнән. Со своими товарищами разговаривал. Они за ночь могли 5-10 раз загружаться самолет авиабомбами, а потом разобрался, потому что, как говорится, метеосводка не давала добро. Ул очкычларның барлык төрләрендә тулаем 1132 сәгатьлек очыш ясаган. Шулардан 600 сәгать көндез, 532 сәгать төнлә. Полк штурманы буларак бомба ташлау объектларын яктыртуга 10 тапкыр һәм утка тоту нәтиҗәләрен фотога төшерер өчен 4 тапкыр очыш ясый. Ил-4 очкычының бомбага тоту коралларын, радиоавиация җиһазларын бик яхшы белә һәм алардан дөрес файдалана. 1943 елның майыннан дивизияның өлкән штурманы булып эшли. Алтын йолдыз медале белән бүләкләнә. Сугыштан соң кыю очучы СССР кораллы көчләрендә хезмәт итүен дәвам итә. 1954 елдан Мәҗитов отставкага чыга.
Уважаемый человек был Ялте. Он долгое время проработал в ДОСАФе, я уже как сказал. И, как говорится, он с ДОСАФа и ушел в мир иной. 1993 елның 30 гыйнварында вафат була. Ул Ялтаның иске зиратында җирләнгән. Отец говорил, ты являешься сыном великого татарского народа. Поэтому я то же самое своему сыну, дочке говорю. Менә без Ялта шәһәренең Гали Мәҗитов урамында 11 ел дәвамында безнең милләттәшләребез нәкъ менә шушы урамны аның исеме белән йөртер өчен көрәшкән. Бүген инде Аллага шөкер, озакламый бу урам янында аның скверы һәм бюсты куелачак. Бүйük татар халкының батырларының исемнәре мәңгелек. Ләйсәнә Сыдырдинова, Татарлар Кырым Республикасы. Син татарин, мин гагарин. Әлеге сүзләрне Юрий Гагарин үзенең татар шоферына карата әйтә торган булган. Бу гына түгел, галәмне беренче итеп яулаучының шушы дәрәҗәгә җитүенә татар кешеләренең роле биниһая зур. 12 апрель Юрий Гагаринның космоска күтәрелүенә 60 ел тулды. Бөтен дөньяны шаулаткан яңалык бүген дә Россия өчен мәртәбәле көн санала. Ни өчен Гагарин милләтләрнең каһарманына әверелгән? Аның урынында татар кешесе була алганмы? Айзат Шаймарданов иң кызык истәлекләрне барлады. Әлеге вакыйга бөтен дөнья өчен төп яңалык була. Совет кешесе беренче булып космоска менә. Космоска күтәрелгәннән соң икенче көнгә Совет матбугаты Гагарин казанышыннан гүрелдәп тора. Нәкъ 60 ел элек басылган «Комсомольская правда» газетасы төп биттә Гагарин, аның ничек космоска күтәрелүе һәм әлбәттә инде ЦК КПССның бөтен дөньяга мөрәҗәгате һәм анда Советлар Берлегенең башка илләрдән алга китү турында сөйләнә. Кайсы битне генә карама. Гагарин фотосы һәм хәтта шигырьләр дә нәкъ менә аңа багышлана. Нәкъ ул чорда Гагарин Советлар Берлегенең беренче секретаре Никита Хрущевтан да популяррак кеше булган. Стало ясно, что и первый космический полет будет связан с именем советского человека. Совет Берлегендә генә түгел, бөтен дөнья матбугаты битендә төп тема Гагарин. Кричат заголовки английских газет. 5 яшь ул вакытта, кичкенә вакытым, безнең урамда радио бар, бик мотор итеп әйттеләр. Передаем и так далее, шулай дип. Впервые в Советском Союзе запущен космический корабль «Восток» такой-то. Значит, космонавт Юрий Гагарин. Бөтен кешенде кычкырды, күңелле беренче тапкыр биркендә шамал күккә карап куйдык. Пилотом-космонавтом космического корабля «Спутника Восток» является гражданин Союза Советских Социалистических Республик, летчик-майор Гагарин Юрий Алексеевич. Тарихчы Альберт Борханов өчен Гагарин шәхесе аерым игътибарга ия. Ул күп еллар Гагарин урамында яшәгән. Монда әле һаманда советчы рубиналары, иң кызыгы авиация мөхите саклана. Шулай ук Борханов Гагарин медале иясе. Да здравствует наша социалистическая родина! Син татарин, мин Гагарин. Бу Гагаринның үзенең шоферына карата әйтә торган сүзләре булган. Аны 2 ел татар егете Гариф Сәйфиев машинада йөрткән һәм Гагарин шаярып, без бит адашлар дип әйтә торган булган. Гагарин белән татарин. Звездный городокта хезмәт иткән солдат Гариф Сәйфиевне Гагарин үзе сайлап ала. Галәмне яулаучыны ул 2 ел машинада йөртә. Көндәлек эш минутлап бүленгән була. Татар егете түгел һәм түзем, шуңа да 2 елдан соң Гагарин Сәйфиевка шоферы булып калуны сораган, ләкин Сәйфиев ничек кенә эшләргә теләсә дә, күңеле Татарстанны сайлый. Мәскәү өлкәсендә гарнизонда да Гагаринның күршесе татарлар була. Гомәровлар гаиләсе әйтүенчә, Гагарин татар милли ризыклары ашарга яраткан. Ася, у тебя что-то, по-моему, вкусно пахнет. Я говорю, да, заходи. Вот тогда кто губит, я только стою всех рассказываю. Меня был, он прям күрешкәндә бала бар инде. Телефон трубкасын тоткан, елмайып торучы Гагаринның бу Хрущевка космоска барып кайтуы турында сөйләве. Әлеге сүрәтне камерага Махмуд Рафыйков төшергән. Бу гына түгел, Гагаринның иң тарихи фотоларын татар фотографы ясый. Бик елмайып тора торган,
Конечно, бәхетле кеше, елмаеп, рәхәтләнеп, сөйләп барсында. Мин башта аны шушы диспетчерскийда төшердем кинога. Но теге Хрущев белән сөйләшә алмады ул шул диспетчерскийда, чөнки әйттеләр, менә икенче бүлмәгә барсы да снимать ителгән. Каягына карама, Гагаринны татарлар уратып алган. Ни өчен? Сәбәбе гади, татарлар космик халык. Чөнки бу өлкәне өйрәнергә һәр вакыт ашкынып торганнар. Курсантлар училищесында Гагаринны очарга татар учучысы Яткәр Акбулатов өйрәтә. Моннан тыш, космонавтика сәнәгатендә татар конструкторлары күп була. Ни өчен нәкъ менә Юрий Гагарин беренче булып космоска очкан. Чынлыкта аның урынында татар кешесе була алган. Публицистикада бу мәсьәлә күтәрелгән, ләкин җаваплар юк. Гагариннан соң космоска татар кешесе Марс Рафыйков менәргә тиеш була. Чиратта Шәрәфетдинов, Саттаров, Султанов була. Ләкин теге яисә бу сәбәп белән алар космоска очмый кала. Америка ягыннан да татар астронавты Сәйид Салах очарга тиеш була. Ләкин аны да үткәрми калалар. Бер яктан моны карыйсың. Ничегенде бу Татарстаннан бер космонавт та юк, сенаты безнең космонавтлар әзер булган, ләкин татарларны юл бирмәгәннәр. Чуваш киткән Николаев. Ләкин безнең татар кешеләре һәм Татарстан космонавтка очуга техниканы әзерләгәндә бик күп хезмәт түккән. Шуның өчен менә мин беренче Көнчыгыш Татарстан буенча китап чыгарганда беренче мәкаләдә бастырдык. Менә Рөстәм Гайнуддиновның Космическая страница Татарстан дигән бер матур мәкаләсе бар. Анда беренче тапкыр 9 мартта 61 елда әле Восток корабле очмас бурын пробный беренче тапкыр үткәргәннәр муляж кеше Иван Иванович дип әйтелгән һәм Чернушка дигән этне Зәйрәндә иске такмак авылы янында төшкән, халык бик кызыксынып, шуннан Каманин килеп бу муляжларны Мәскәүгә алып киткән. Менә бу бик кызык тарих. Бер вакыт Хрущевка шалтыраталар. Гагаринны космоска җибәрдек диләр. Хрущев ялгыш ишетеп, нинди татаринны тиз арада аны җиргә төшерегез, алайса спекуляция ясап куярга мөмкин дип җавап кайтара. Бу совет чорыннан калган шундый бер шаяру анекдот кына, ләкин уйны чыны бергә инде. Ә инде чынлыкта Гагарин һәм татарин дигән сүз тезмә ул халык күңелендә аеруча Татарстанда аеруча сеңеп сакланып калган. Әйтик, Акбарс, әгәр дә чемпионатны утса, Гагарин кубогын түгел, ә Татарин кубогын утты дип язарга яраталар. Менә шулай. Айза Шаймарданов, Татарлар, Казан. Ул авылда яши, эшли, көрәш белән шөгыльләнә. 5 ел дәвамында келәмнән китеп торырга мәҗбүр булса да, бүген янәдән сафта. Сүзебез Теләче пәһлеваны Раил Мараков турында. Бүген ул көрәшчеләр сәхифәсе герое. Раил Рамил улы Мараков 1991 елның 5 июнендә Теләче районында туган. 130 килограммга кадәр авырлык үлчәвендә көрәшә. 2 тапкыр Татарстан чемпионаты, 2 мәртәбә Муса Җәлил, 2 тапкыр Данил Галиев исемендәге турнирлар призеры. 2014 елда Томскида узган федераль сабан туеның абсолют батыры. Билбау көрәше буенча Россиянең спорт остасы. Соңгы 5 елда ул келәмдә бөтенләй күренмәде. Сәбәбе 2014 елда алган җитди травма. Шушы 1 ел эчендә көрәш турнирларында исеме янәдән яңгырый башлады. Бүген инде тулысынча савыктым. Көрәшкә булган мәхәббәт кимемәде, ә киресенчә артыгына ди ул. Кан тартмаса җан тарта диләрме әле? Раилнең дә нәкъ шулай. Безнең нәселдә көрәш бар. Минем мәрхүм бабай элек көрәш белән шөгыльләнгән, көрәшче булган, ул бик яшьтә үлгән. Абыем шулай көрәште. Хәзер минем малаем 1 яшькә тула, абыйның малайлары шулай көрәшә. Көрәш белән кызыксынуы бала чактан 2003 елда Теләче районында Сәгыйд Гыйниятуллин призына үткәрелгән бәйгедә 3нче урын ала. Бу ярыш Раил Мараковны канатландыра, көрәшәсе килү теләге тагын да арта аның. Тырышып шөгыльләнә башлый, ләкин бар да җиңел генә бирелми. Яшьләр арасында көрәшкән вакытта 2 ел рәттән беренче кругта ук Абдуллин, Орша егете Абдуллин Рустанга төшеп калдым мин. Теге менә ул минем беренче үкенеч булгандыр дип уйлыйм мин. Теге 2 ел рәттән беренче кругта ук бит ул. Беренче кругта ук теге аның вес та зуррак,
башка кешеләрне аталам, беренче тәсең менә шулай туры килде, үкенечлерәк булды менә вакытларда. Яшьләр арасында бик чыгып булмады. Ләкин ул бирешми. Остазлары Фәрит Салихов, Зөлфәт Ибрахимов, абыйсы Илдар Мараковка бик рәхмәтле. Казан Федераль университетының физкультура факультетына укырга кергәч 5 ел дәвамында Татарстанның атказанган тренеры Вакыйф Дәүләтшин да шөгыльләнеп көрәшнең бик күп серләренә төшенә. Һәм нәтиҗәдә озак көттерми, төрле турнирларда, югары уку йортлары арасындагы ярышларда алдынгылыкны бирми. Иң зур җиңүе дип Томск шәһәрендә узган федераль сабантуйда абсолют батыр калуын һәм Волгоград өлкәсендә үткән авыл сабантуенда үз авырлыгында җиңүен атай. Көрәшеп уткан иң зур бүләге машина, тәкәләре берничә дистә. Көрәштәге иң зур өстенлеге дип һәр даим шөгыльләнеп торуын әйтә. Игътибар, алдагы мәгълүмат көндәшләр колагына. Көч булганда көрәшәчәкмен, келәмнән тиз генә китәргә җыенмыйм ди Раил Мараков. Бүген Раил Мараков Теләче районының Иске Жюри авыл җирлеге башлыгы көн күреш мәсьәләләрен хәл итүдән тыш, авылларындагы көрәш үсеше белән дә һәр даим кызыксынып тора. Иске Жюри авылында мәктәп бар, балалар көрәш белән шөгыльләнә. Тренерыбыз безнең Алмаз Сафин даими көрәш кружогын алып бара. Көрәш кирәк, көрәшкән кеше дөрес итеп игыла да белә ди Раил Мараков. Нәкъ тормыштагы кебек. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Һәр вакыт элемтәдә калыйк, бергә булыйк. Исән-имин булыгыз.